Менә әле генә без Башкортстанның югары судыннан чыктык. Минем эшем апелляцион рәвештә каралды. Бәләбәйдәге судья Антонов өстәге түрәләр кушуы буенча чыгарган иде гаделсез карар. Мине эштән бушату дөрес булган дип кызганычка каршы монда төрле юллар белән документларны бик соңлап китерделәр һәм судьялар дөресен әйткәндә укып өлгерәлмәделәр бу документларны. Шул сәбәпле инде иң беренче дип уйлыйм мин бу дөрес бүген шулай ук мине эшкә кайтаруга бу судта каршы чыкты. Билгеле, бу соңгы инстанция түгел. Һәм мин үземнең гадел икәнемне беләм. Мин беләм, что конституцион максатларга юнәлтелмәгән эш мотлак рәвештә кирәк гаделсез дип танылачак һәм мин иртәме соңмы җиңәчәкмен. Һәм бу карарны чыгаручыларны шулай ук җавапка тартырачакмын. Иң беренче инде билгеле уже судья өстеннән эш башладым. Бәләбәй судьясының ул озакламый үзенекен алыр. Мин монда Владимир Владимирович Путинның кешесе махсус представителе вәкиле белән очраштым һәм аңарга аның бу беренче инстанцияда ясаган бик күп алдакларын, хәрәмләшүләрен барысын да митекләп яздым. Һәм белүемчә ул хат монда килде. Югары судка, но югары судның системасы эшләп өлгермәгән күрәсең. Бу хат судьялар кулында бүген күренмәде һәм аның турында бер сүз дә булмады. Гәрчә анда 15тән артык бозым бар, хәрәмләшү бар, алдашу бар һәм бу судья дөресен әйткәндә мәхкәмә аша рәшәткә артына утырырга тиеш. Шон суд, гадел суд кануннарын бозган өчен. Һәм шулай ук Шишеватов әфәнденең хатында бу президент аппаратының башлыгы инде мондагы Башкортстандагы шулай ук таләп бар. Ул Антонов дигән судьяның, Бәләбәй судьясының эшен судьяларның квалификацион комиссиясында махсус рәвештә карарга, аның судьяга яраклы түгеллеген карарга тиешләр. Һәм минемчә озакламый безнең мине эштән алырга рөхсәт биргән Мурмилов шикелле, шәһәр башлыгы, район башлыгы эштән алынган шикелле, һәм аның артыннан ук аның урынбасары Саттаров эштән алынган шикелле, бу судья да шулай ук эшкә яраксыз дип табылачак һәм аны хөкем итәчәкләр. Һәм минем эшем эшкә чыгачак. Иманым камил. Мин дәреслек ягында, минем артымда балалар, минем артымда укучыларым, минем артымда гимназиям. Мин аны җимерергә ирек бирмәячәкмен.